Бала милли мәдәният һәм гореф-гадәтләренең асылын гаиләдә үзләштерә. Әлеге форумда хатын-кызның балаларны тәрбияләүдәге роле аеруча билгеләп үтелде. Традиционно-татарская культура все-таки носит вот эти, наверное, естественно, антидепрессанты, я бы сказала, да, то есть естественные факторы, которые были бы факторами защиты. Хатын-кызлар үз гаиләләре үрнәгендә тәрбия тәҗрибәсе белән уртаклаштылар. Бу форумга Новосибирск өлкәсенең барлык районнарыннан барлыгы 50 хатын-кыз килде. Димәк, 50 фикер, 50 позиция тәкъдим ителде. Бөтен катнашкан кешеләргә рәхмәтемне белдерәм. Шулай форум барышында калфа һәм видеомонтаж ясау буенча мастер-класслар да узды. Тулья. Тәбәсенә прокладка прокладывается. От начала до конца я подробно расскажу о том, какова технология пошива. Украшения с детства хотела этим заниматься, а занимаюсь, когда вышла на пенсию. Это мое хобби. Татар хатын-кызы элек башта ишеткәннәр, аннары күргәннәр. Анда бизәнү әйберләре күп булган. Мин бәләкәй вакытта клубта, авыл клубында концертлар күрсәтәйдек. Калошалар киеп, яулыклар ябынып, шәлләр чоклы. Форумның соңгы көне экскурсиядә үтте. Себер башкаласы белән танышу археологик һәйкәл янында башланды. Новосибирскның тарихи беренче мәчетендә Рафаэль хәзрәт үз вәгазендә хатын-кызларга оҗмахның аналар аяк астында булуын искәртте. Вот миндә надежда только сезгә апалар, потому что ирләрегез шли, ирләрегезгә вакыт юк. Сез тоже шлисез, хотя сез можете вообще шлямаски. Так сез ирбаларны воспитываете шулай, чтобы достойными были мужчинами и мужьями. Самостоятельными, ответственными за свои действия. Сез апалар. Новосибирск өлкәсеннән Елена Софиуллина, татарлар.